Уважаемые коллеги, добрый день. Премьер-министр белән элемтәдә илнең барлык төбәк җитәкчеләре Татарстаннан Рөстәм Миңнеханов республика штабы белән тулы составта тыңлыйлар. Михаил Мишустин төбәкләргә авыру белән көрәш өчен бүленгән акчаларның тотылышы һәм күрелгән чараларның нәтиҗәлелеге турында сөйли. Президент давал соответствующее поручение, и правительство определило срок исполнения 28 апреля. Остается меньше недели, чтобы это поручение выполнить. Результаты, которые есть на сегодняшний день, вряд ли можно признать удовлетворительными. Коронавирус белән көрәшкә төбәкләргә казнадан 33 миллиард сум акча бүленгән була, әмма кайбер төбәкләр аның 10%-ында үзләштермәгән Татарстанны башкаларга үрнәк итеп куйдылар. Ряд регионов обеспечили высокий уровень контрактации. Берничә төбәкне атыйсым килә. Алар акчаны дәвалау учреждениеләренә күчереп кенә калмыйча, медицина җиһазларын да кабул итеп алды. Булар Татарстан Республикасы, Дагыстан, Түбән Новгород өлкәсе, Чечен Республикасы. Аларда эш яхшы оештырылган. Илнең барлык предприятиеләрен авыру белән көрәшкә әзерләгәндә, медицина җиһазлары җитештергәндә безнең республика үз белгечләрен җибәрә. У нас два производства стационарных. Екатеринбургта ясалма сулыш аппаратларын җитештерү җайга салынды. Эшчәнлекне киңрәк җәелдерү өчен башка төбәкләрне дә җәлеп итәргә туры килде. Татарстан һәм Удмуртия җитәкчелегенә рәхмәт әйтәсем килә. Алар үз белгечләрен юллады. Татарстанга дәгъва юк, әле узган атнада ук Рөстәм Миңнеханов Владимир Путинга тулы әзерлек турында хисап тоткан иде. На данный момент задействованы 12 госпиталей, почти на 1400 коек. Остальные мы можем развернуть в течение нескольких часов по мере потребности. Диагностика новой коронавирусной инфекции осуществляется в 10 лабораториях, в том числе одна лаборатория частная. Авыручыларны 26 хастаханәдә кабул итәргә әзерләр. Анда 3000-нән артык өстәмә ятак бар, шуларның яртысы ИВЛ ясалма сулыш аппараты белән җиһазландырылган. Всего в республике для приема пациентов COVID-19 готовы 26 лечебных учреждений на 3049 коек. Шулай ук Татарстанда саклану чаралар һәм антисептиклар җитештерүдә җайга салынган. 4000-нән артык табиб, медицина хезмәткәре өстәмә укытылган. Михаил Мишустин бу эшкә вуз хезмәткәрләрен дә җәлеп итәргә куша. В каждом регионе должно быть сформированы медицинские бригады, которые готовы работать с пациентами с коронавирусом. Прошу вас лично убедиться, что достаточно как врачей, так и среднего медицинского персонала. Бүген Россиядә коронавируслы 45 меңнән артык кеше табиб күзәтүендә, шуларның 2 меңнән артыгы авыр хәлдә. Республикада теләсә нинди хәлгә әзер булырга тиеш. Рәмзилә Гафиятуллина, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.